Безнең әти гомерендә төнге намазны калдырган кеше түгел. Төн намазына тора, иртә намазны каршы ала. Аннан соң ул бер шатырдаттырып җыклап ала да, сәламәт тә, Аллаһы Тәгалә анарга сәламәтлеген дә бетереп биргән булган. Әйе. Ну, менә шулай. Хәзер шуның хәтле төне буе җылап, Аллаһыга мәхәббәт итеп, җылап гамәл кыла. Әйе, ә хатынының умачка бер кашык оны юк. Әйе. Хәзер бит инде бер мужик булса бит инде, туктале, мин үземә бер ичмаса берәр капчык онны кая булса да эшләп кайтыйм дип чыгып китәр ие. Әйе, әйе, жарар. Хәзер монарга төнге зикергә торгач әйтә Аллаһ Тәгалә, син ди, келәткә таба бар ди, иртә белән торгач ди. Бу менә һич ялган сүз түгел, менә валлаһи дөрес бу. Әйме, хәзер Аллаһ Тәгалә әйтә бит монарга, келәттә тегендә ниләргә Укытучыларга, директорларга берәр бот бодай биреп торалар. Әти шул әт Аллаһ Тәгалә сүзе белән капчыгын култык астына кыстыра да китә келәткә таба. Эй, ни, справка белән генә бит инде, моның справкасы юк бит. Хәзер Гарифулла килдеңме? Бу шаш бер пот бодайны үлчи дә шаш монарга сала. Сала да бу җилкәсенә китә дә тирмәнгә китә. Имә Хәзер отчет ясаганда гына белә, Гарифулла гына да алды бит бер пот бодай, нишләп документы юк дип. Аллаһ Тәгалә оныттырасы килсә, оныттыра. Әйе, исенә төшерәсе килсә, исенә төшерә. Каласым Гантин дигән кеше, бик чая кеше, шуны да оныттырган. Белдеңме син аны? Менә Аллаһ Тәгаләнең бу кәрәмәте бу. Әйе, хәзер тегенә бер пот бодайны ташлап, моның умачка аны була. Нәрсә кайгыра ул? Кайгырмый хәзер бер нәрсә дә аның Бер тәкә суеп салган инде ул, бәрәңгесе кишер бар әйләнәсендә. Менә шулай алар шундыйга канәгать булып яшәгән. Әйе, шундыйга канәгать булып яшәгән акыллым. Хәзер андый кешене каян алабыз инде? Ә? Юк белән син интересоваться итмә, кызым. Әйе. Кечкенә генә өең булсын, өе тулы шатлык булсын. Әйе, намаз укырга урының булгач, шул җитә ул. Менә. Менә намаз укырга урыны булгач, шул җитә ул. Белдеңме? Әйе. Менә байлыкка кызыкмаска өйрәтә иде. Әйе, байлыкка кызыгырга түгел. Әйе, менә Аллаһ белән дус булырга тырыш. Аллаһ белән дус булырга тырыш. Һәр вакытта эшең алда булыр. Менә аның менә шушы ние. Менә сез бит инде совет заманында тәрбияләнгән, әйме? Авыр булдымы? Менә әйттегез бит, ишан икәнен яшерә идек әтинең дип. Авыр булды инде, акыллым. Менә хәзер нигә шушы бик ничер китте инде. Дә безнең авылга Бигути дигән ни ике генә километр инде. Бигутидәге Мөҗит мулла бар иде. Мөҗит мулланы алып киткәннәр инде нигә районга. Хәзер Мөҗит мулладан сорыйлар бит инде, Аксуда кемне беләсең? Гарифулланы беләм ди. Әйе. Менә әйдә Гарифулланы да. Нигә? Хәзер әти безнең все-таки бик политикан ди ул. Ул газетлар укыйдыр ие. Бер газет та калдырмыйдыр ул. Әйе. Әйдә Гарифулланы да. Хәзер әткәй анда буага баргачыннан да папирос ала, кесәсенә папирос куеп җибәрә инде. Тегенәргә хәзер допроска керә. Тартып та җибәрдем ди. Әйе, шуннан соң хәзер Бу кем ди икән? Мөҗип мулланы алып киләләр, чылбырлар белән алып киләләр ди. Ул преступникмыни? Бөтен авылны порядкага салып торган кеше ул. Әйе. Хәзер бу кем ди? Гарифулла ди. Безнең әти әйтә, без биш брат ди. Барыбыз да бер-беребезгә ошаган, муж братларымны белә торгандыр ди. Гел үзебездә кунак булып утырган кеше. Әйе, мин моны белмим ди. Аны аттылар, безнең әти кайтты. Менә политикант та була белергә кирәк. Хәзер әти 56 нчы елны ул вакытта инә күзенә үткәрәләр дигә хаҗга барырга. Хаҗга анага аның остазы әйтте, Баязид хәзрәт әйтте. Сиңа хаҗ гамәле насыйп диде. Без шуның белән шул Баязид хәзер безгә сүзе безгә приказ безгә. Әйе, шуның белән җөрдек без. Анага действительно аны җибәрделәр, потому что ул бер сугыштан да калмаган, Отечественный войнада да ранный булып кайтты ул. Әйе, аның характеристикасы бик яхшы. Хәзер ни, моны нигә хаҗга китте бит инде. Хаҗда да инде килеп утырган инде бер шундый ниләр бит инде, шундый сезнең шикелле кешедер инде. Әйе, килеп утырган инде. Сездә бит ди икән, ни юк. Намаз укырга ярамый, сезгә шулай итәргә ярамый, сездә, сезнең илдә шулай бит, сезнең илдә болай бит ди. Менә Политикант булу нәрсәгә кирәк ул? Менә мин дигән, әти әйткән, әйә, бернинди намазымны шушы яшемнән бирле калдырганым юк. Менә шушындый гамәлләр алып барам. Бер дә кеше минем китеп кәүдәмә килеп типкән ни юк. Әйә, укы, пожалуйста. Әйә. Ну, сез дигән, үзегез дигән, фәлән җылы дигән, пәйгамбәребезнең дигән хәдисенә дигән хилаф иттегез дигән. Нәрсә ул дип әйтә ди. Ә, сезнең сезне чакырдылар бит нигә? Ә, шундый татулык сылыгы төзергә. Нишләп бармадыгыз? Пәйгамбәребез кушмый бит. Татулык ниткәндә кем дә булса да барырга дигән ни бар икән, хәдис бар икән. Шуны укып күрсәтә. Менә ул бик яхшы ни булып кайтты ул. Мәскәүгә кайтканда, что, ну, менә бит сөйләшә белергә кирәк, име? Менә, әйе, ну, үзе илеңдә яшәгәч, Әйе, әйе, патшаны да сөяргә кирәк, үзеңне дә сөяргә кирәк. Алар безнең пәйгамбәребезнең сүзләре белән әйтә ала, әйтелә, әйтелгән ул. Әйе, менә мин, например, Путин өчен дога кылам мин. Менә, әйе, үзеңнең патшаң бит инде ул. Әйе, әле безгә мондый патша килгәне дә юк әле. Мин әйтәм, Раббым, хәү-хәтә бирмә, сәламәтлеген арттыр дип, әйе. Аннан соң нигә Болгарга барып кайттым. Шәйминең эшләрен күрдем дә, Шәймине дә догадан калдырмыйм. Эй, Раббым, әйтәм, ул булмаса, мондый рәт булмас әле монда, әйтәм, ул эшләмәсә. Әйтәм, Раббым, хәерле гомерен бир, сәламәтлеген бир, я Раббым, эшләсен әле, эшләсен дим инде менә. Шулай иттереп, әйе, үзеңә ни инде, үзеңнең илеңне, үзеңнең патшаңны сөяргә, кызым. Махачкаланың Баязит хәзрәт кунакка кайткачыннан, әти аны Идрис хәзрәтләргә алып барган кунакка. Кайтканда сораган, ничек дигән моның дигән хәле дигән Алла каршысында. Бу дигән очарга тиеш, җәяү җиргә дә тиеш түгел дигән. Шуның хәл ул өч төрле әйбер дә куеп ашамаган, пәйгамбәребез ашамаган дип, шулай дип. Әйе. Аннан соң ул вакытта ук аның китаплары миндә дә хәзер дә бардыр әле эзләсәң. Шундый-шундый калын китаплар э, Гарәбстаннан алып торадыр ул. Идрису дип менә киләдер печатьләр белән, яхшы печатьләр белән. Бик зур галим ул менә. Әйе, менә ишаны инде ул. Мамадыш ишанны тоташкан булган ул. Әйе. Шуннан соң безнең авылга тагын кыллар 5 километр инде ул 4 километр инде. Кылларда Нигъмәтулла абзый белән Маһиҗамал абыстай ирле-хатынны икесе дә ишан дәрәҗәсенә җитешкән кеше булалар. Әйе, менә. Аның зиратларын беләләр әле. Минем әнинең ахирәте, ахирәте анда кайтып зиратлар кыладыр. Ул нигә? Аның беләләр аның зиратларын. Менә Менә күрдеңме хәзер ничә ишан. Хәзер безнең авылга Апас районы Чирмешән авылы бар. Чирмешән авылында Габдрахман хәзрәт ишаны. Әйе. Безнең авылның бер хатынын ниттеләр инде, сихерладылар. Хәзер ул хатын инде Габдрахман хәзрәткә барып йөри икән эшкәртергә. Син дигән Габдрахман хәзрәт әйткән, нишләп безгә килеп йөрәсез, сезнең үзегездә бар бит дигән мондый кеше дигән. Кем ул? Ә менә Гарифулла дип без яшерә торыйк инде безнең әтинең ишан булганын. Әйе, яратмыйлар бит инде ишаннарны. Менә шулай итеп, менә Габдрахман хәзрәт ишан әле мин аны әтинең кунакка алып килгәнен беләм. Габдрахман хәзрәтнең бик матур кеше. Илаһи зур зәңгәр күзле, чиста битле, бик гамәл гыйбадәтле кеше инде. Менә Менә шулар белән без гомер иткән. Аннан соң инде безгә Махачкалада да торырга туры килде. Анда инде менә Баязитка очрадык бит инде. Баязит тоже ул безгә ни ул, җизни тия ул. Минем әбинең бер туган сеңлесе анарда тормышта. Минем әби Габдулҗаппар кызы Маһикамал, ә Баязитның хатыны Габделҗаббар кызы Гайниҗамал. Менә. Менә шулай иттереп, гел шундый кешеләр белән гомер иткәченнән инде менә хәзер менә шундый нигә калдык шикелле инде. Әйе, бик ни обидно, конечно. Әйе, ну мондый ихлас кешеләр, ихлас кешеләр безнең Может, авыллар җирләреннән. Менә нидә бар, Махачкалада бар. Әнә ул Сәет ни э, хәзер үзен ни дип шәех дип таныткан кеше. Ул менә шундый кеше. Әй, Садыйков бар әле монда. Менә шушы Садыйков Габдулхак ул дөньяви да бик культурный кеше. Ул инде шушы мәкамнарны беләдер. Хәзер хәзер мин аларга бардым. Әни җибәрде. Уразамның фәләнен тоттым, хәзер тота алмыйм. Шунар барсаң, ул гына дөресен әйтер. Давай нитик әле. Әйе, Садыйковка барып кайт әле, дип җибәрде мине. Бардым инде хәзер намаз вакыты җитте, бергә намаз укыдык. Намаздан соң мине Коръән укытты. Хәзер Рәшид абза чәй хәзерләде, чәй җанда Габдулхак абый укыды. Ай, Габдулхак абый, ничек соң болай укып була, дидем мин менәргә. Бездә бит Коръән хафизлар булган, ди. Хәзер менә шунда инде ул, әйе, миңа ниләрен ачты, пластинкаларын ачты, мине җибәрде үзенең. Менә, мәйтәм, мин моны дим, яздырып китсәм, рөхсәтегез бармы, мәйтәм. Әйе, яздыр ди, давай яздыр ди. Менә мин әле яздырып кайттым, өйрәндем, анарга барып экзамен бирдем әле мин. Әйе, молодец диделәр, аларда минем записьларым бар. Әйе, ни. Шулай торып, мин менә Борынгы элеккеге Коръән хафизларының мәкамнәрен өйрәндем. Мин шуның белән беренчелекне алдым. Аны белүче юк. Белмиләр менә. Ну бит инде һаман да Төркия ниенә укыйлар. Безнең бит инде үзебезнең булган шундый яхшы ниләр. Шулай бит. Әйе. Ничегрәк аерыла менә татар мәкаме? Аңлатып китегез әле. Ну, ул инде каждый нациянең бит инде үзенә аның ние моңы бар. Ни аның авазлары, аның ниләре, ни бит инде татарныкы. Менә син азанны гына тыңла. Менә бу нидән радионан әйтә бит әле безнең азан. Настолько ул безгә приятно. Ә менә тегендәге чит илдәге азанны син аны ул кычкыра, ул кычкыра, ул кычкыра, шулай бит инде. Әйе, ну бездә Муса Бигиевлар вакытында, Муса Бигиевлар вакытында, анда әле ул Гарәбстанда шуның хәтле безобразие булган, анда ул ниләргә барып җөргән, ул священнийларга барып җөргән ул Муса Бигиев. Әйе, исләре киткән Муса Бигиевны шуның хәтле галим булганлыкларына. Әле аларга кайчан гына тәртип керде әле үзләренә. Менә белдеңме? Менә шуңа күрә безнең илдә Бик яхшы кешеләр күп булды, галимнәр. Әйе, безнең илдә менә дигән кешеләр булды. Әйе, ну менә шулар хәзер шуларның ниләреннән юк инде, җаным, менә хәзер белмим инде, каян алырга дигән инде, Аллага тапшырдык инде, белгән юк. Тарикать нәрсә ул менә? Менә монда аңлата. Суфизм нәрсә ул? Әйе. Ну, бер галим әйтә. Җаныңнан ди ваз кичә, кичә, кичә алсаң, андый нигә кер ди. Җаныңнан ваз кичә алмасаң ди, суфизм белән маташма ди. Менә монда бер ни, әйе, потому что анда шуның хәтле Аллаһыга мәхәббәт итеп, Аллаһыга гамәл кылырга кирәк. Менә суфизм шул ул. Аллаһыга гамәл кылу, Аллаһының дусты булу. Әйе, суфизм бер дә страшный әйбер түгел ул.